Исәнмесез, ТМТV телеканалында минем исемем Лилия Кадырова. Бүген бездә кунакта талантлы яшь шибәр җырчы Сөмбел Билалова булыр. Сәлам Сөмбел, бик шат бүген без сине күрергә. Минем ничек шат булганымны белсәң. Нихәят Күрештек. Һәм әлеге матур чәчәк бәйләмен. Сиңа бүләк итүдән башлыйк әле. Бик зур рәхмәт. Мин чәчәкләр чын-чынлап бик яратам. Күк кешәйтә бит. Чәчәкләр ул бушка акча туздыру әйрәм итү. Мин алай дип уйламыйм. Шуңа күрә минем өемдә, Аллага шөкер, һәр вакытта да чәчәк булганны яратам. Әйе, сезнеке дә. Алай бисә матур иттереп, шатландырып торыр әле. Итүренә кирип утырыр. Әле концерттан соң да күп чәчәкләр. Концерттан соң дигәндә менә концерт турында сөйләшәсе килә, бик сикәлтәле юллар аша бардым бугай син концерттаймы, концерт алдыннан больницаларга эләгеп. Ничек узды концерт? Быел концерт миңа җиңел бирелмәде. Шуннан да андый хәл минем белән гомумән булыр дип уйлаганым да юк. Уйламаган идем дә. Чөнки җырлыйсың һәм җырлыйсың. Әйбет, бер кашан да уйламыйсың. Менә синең кашан булса да тавышың бетәр дип. Һәм тавышың бетсә, нишлисең? Син җырчы кеше, нишләргә менә тавышың беткәч? Ул шундый паникага бирелдем мин берничә көнгә. Шундый стресс булды минем өчен. Гомумән бер нәрсә дә эшләтеп булмый. Инде Казандагы безнең шәһәрдәге бөтен фониаторларга барып беттем. Хәтта больницага да яткыздылар, чөнки инде тикшерергә кирәк диделәр. Мин концертка 10 көн кала, әле больниста ята идем. Кирип яттың? Әйе, кирип яттым больниска. Һәм менә беләсеңме, Лилия, менә чыктым сәхнәгә. Беренче җырымны җырладым. Һәм оныттым тавыш турында. Ул проблема турында оныттым, һәм тавышым ачылып китте. Субханалла, мин шунда уйлап куйдым, әйтәм, ни хәтле кешенең уйның көче. Әйбет, менә барысы да әйбәт, җырлыйсың дип уйлыйсың һәм җырлыйсың. Менә шуның хәтле ул минем өчен дидер могҗиза булды. Мин инде аның турында чыннан да оныттым, аннары рәхәтләнеп инде концертны җырлап чыктым, Аллага шөкер. Икенче көнне әлбәттә тавышым инде утырды. Ул авырмаган тавышлы. Әйе, утырды. Ләкин мин бик канәгать иң беренче җырлап чыгуыма. Икенчесе инде бик канәгать, барлык уйлаган әйберләрем, инде режиссер буларак, сценарист буларак быел, былтыр да, быел да башта кайбер моментларын шикләнеп утыра идем. Бәлки бу кызык түгелдер, бәлки гомумән көлкүдер бу, бәлки аны ярамыйдыр алай иттереп сөйләргә, ярамыйдыр аны алай күрсәтергә. Бит сорарга да ничектер, кемнән сорыйсың менә? Һәм инде аннары шулай уйладым да, минем өчен бит инде кызык, димәк, бүтән кеше өчен дә кызык булырга тиештер дип, шуңа күрә курыкмыйча менә нәрсә телим, нәрсә әйтергә телим, бөтенесен эшләдем. Һәр бер сүзе минем эчтән чыккан сүз. Хәтта менә соңгы минем анда монолог бар иде. Сөмбел концерт вакытында менә шул
минутта, шул моментта менә нәрсә килә синең башыңа, Нәрсә хис нәрсә итәсең? хис итәсең, менә шуны тотасың да сөйлисең дидем. Менә шулай булып чыкты. Җылап беттем мин анда. Бөтен анда халык җылап бетте. Һәм шуннан соң миңа бик күп кеше, әле минем якын, хәтта дусларым да, Сөмбел, син бик күп кеше мине тормышта әзрәк ябыграк кеше, ябык теге кеше дип, бөтен кешене дә үземә якын җибәрмим дип уйлыйлар. Һәм күп кеше өчен мин шул менә минем сүзләр ниндидер ачыш булды. Яңалык минем турында бик көтмәгәннәр иде андый сүзләр, андый хисләр, андый эмоциялар миннән. Мин инде кешегә җиткерә алганыма бик бәхетлемен. Чыннан да ул бик җылы концерт булды. Бик күп аннары матур сүзләр ишеттем, комплиментлар ишеттем. Шулай ук әле син җырлап кына калмыйсың, сөйләп кенә калмыйсың. Бу концертыңның режиссеры да үзең бит инде, әйме? Былтыр да үзем булдым. Былтыр да үзең булды, быел да үзем. Алга таба да үзем булырмын кебек. Ошады инде. Миңа чыннан да ошады. Белмим, күпмегә мине фантазиям җитәр, ничә концерт программасына, ләкин минем өчен чыннан да бик кызык. Синең ул концертың спектакль формасында менә бәләкәй инде үзекләрен күрсәм дә, әйме? Димәк, син бәләкәйдән шундый иҗатка тартылыш бар индидер, спектакльләргә, син бит әле драма актрисасы булырга хыяллангансың, балачак хыялың. Хыялым да, йөрәк ярам да. Шуннан да иң беренче, гомумән мәктәпне тәмамлаганда мин драма актрисасына укырга керергә теләгән идем. Хыял менә белмим нигә, мин бит мәктәптә күбрәк җырлап йөридем. Театрда да уйнадык, ләкин җырлап барыбер күбрәк булган иде инде. Менә шул театрда, спектакльләрдә уйныйсы килде. Һәм мин укырга кергәндә ул елны безнең режиссер инде Фәрит Бикчәнтәевкә күрендем. Әни белән бардык без. Нәрсәләрдер сөйләдем, күрсәттем инде мин анда. Ушатты ул мине, ләкин менә Сөмбел быел мин кабул итмим ди, җыймыйм ди. Төркем җыймыйм ди. Менә син бер елга хәзер кирип тор ди бер җиргә. Аннары киләсе елга килерсең дигән иде. Мин хәзер эстрада бүлегенә кирдем бит инде. Иң беренче шул без иң беренче курс Салават Закиевич Фатхетдинов ачты шул эстрада актерлары курсын. Мин шунда укырга кирдем. Шуның белән җырлап киткәч, ничектер инде күчеп торасы килмәдеме икән инде. Анысы онытылды. Шулай бу театр, спектакльләр хыялда гына калды, хыялда гына калдылар. Ләкин Аллага шөкер, безнең инде теге актерлык осталыгы да, сәхнә телләре дә, сәхнә хәрәкәте дә барысы да булды. Укытучыларыбыз да бик әйбәт булды, Аллага шөкер, аларга бик зур рәхмәт. Менә ул чынга ашмый калган хыялың хәзер соңгы елларда инде ачылып китте. Кая карама, төп рольдә Сөмбел Билалова уйный. Безнең инде үзең тулырак, дөресрәк итеп сөйләп кит. Әлегә ул балалар проектлары, балалар спектакльләре, безнең инде әйтергә кирәктер, инде мин 3 ел Казан шәһәр филармониясе артисты. Анда мин иң беренче алып баручы булып эшкә кергән идем. Аннары артист нинә күчтем. Актерлар составына күчтең, үрмәләдең. Һәм менә без инде менә ничә ел, 2-3 ел шул спектакльләр куя башладык. Һәм музыкаль спектакльләр, нәкъ мин теләгән әйбер инде ул теге. Гади генә спектакльдә түгел, музыка белән, җыр белән, бию белән үрелеп бара торган спектакльләр. Золушка, Аладдин, безнең яңа ел тагын Дед Мороз проспал дигән спектакльләр, булары рус телендә иде.
бик матур спектакльләр әле менә карамаган булсагыз килегез, чакырабыз һәм менә тиздән әле татар телендә дә балалар өчен Марал Батырны куябыз. Легендар Марал Батыр. Илдар абый Хәйруллин үзе куя. Шушы спектакльдә дә мин бер рольне башкарам һәм кайсы рольдә булыйсың? Я хуҗаның кызы, я песи, я төлке. Төлке. Башта мин Мәрьям булырга тиеш идем, кыз булырга тиеш идем. Аннары тавышым әзрәк Илдар абыйга калынрак булып тоелды. Кыз өчен. Шуңа күрә миңа төлке ролен бирделәр. Илдар абый белән бик кызык. Шуны әйтәсем килә. Эшләве бик кызык. Ул чынлап мин шушы театр атмосферасына кертеп җибәрә ул безне. Һәм инде тиздән ала берсә премьера булачак безнең Чулпан мәдәният үзәгендә. Шуңа шушы хыялым да Аллага шөкер әкрен генә тормышка ашып бара. Ниндидер әле минем бер татар классик әсәрендә дә уйнап карыйсы килә. Менә ансын әлегә хыял, ләкин булыр дип өметләнәбез инде. Син бит инде хәзер шул юлда эшлисең әкрен генә. Һәм шул театрга мәхәббәт каян килде икән, ничек уйлыйсың? Синең мәсәлән әтиең җитәкче урыннарда эшләгән, әниең дә алай анда театр сәнгать өлкәсендә түгел бит инде, төрле. Юк, ләкин минем гомумән теге Конда бар, конда. Минем әнием теге йөрәктә актриса. Ул бик ярата инде. Шундый биргә, җырларга, бөтен мәҗлесләрнең дер китереп торган кеше минем әни. Әти дә әйбәт җырлый әле минем. Аларның бөтенесенең дә тавышлары бар. Инде зур сәхнәдә инде шул мин һәм минем Гүзәл апа шул Мамадыштан. Конда бар. Ләкин әтиең бик нык каршы булган. Ой. Һәм хәзер дә син әйтәсең, әни белән бернинди проблема юк, җан дуслар, ләкин әти белән безнең каршылыклырак мөнәсәбәтләр дип нәрсәдә икән? Сәбәбе? Әйтәсем килә иң беренче инде, әтиемне мин әлбәттә бик яратам. Әлбәттә, без барабыз әти кызлары. Минем әти дә мине бик ярата. Ләкин аны һәр вакытта да күрсәтергә авыр. Аңа да миңа да. Менә минем апам бит инде, ул апам бар. Ул килә, теге әтине күргән саен кочаклый, рәхәтләнеп, менә теге сөйләшә. Менә шундый. Миңа ничек, мин аны яратам, минем дә кочаклыйсым килә. Менә ничектер миңа авыр. Мин аны җиңел генә эшли алмыйм. Ул теге психология дигән әйбер дигән дөрүн. Без әйтәмиш, без беләбез, безнең әти белән особый шундый мәхәббәт бит. Ул һәр вакытта да минем өчен борчыла. Ул иң борчыла торган кешеләрнең берседер менә. Бөтен минем теге тормышта булган вакыйгаларга да ул иң борчыла торган кеше. Безнең характерлар да бик охшаш. Шуңа күрә ниндидер каршылык, менә характерлар теге ниндидер бар, бәрелеше бар. Һәм минем тагын бер шундый берем бар. Һәр вакытта да менә ул каршы булды дип әйтәбез бит инде. Ишеннән да мәктәпне тәмамлаганда да ул мине бер җитди профессия үзенчә яхшылык теләгән. Алдыртырга теләгән иде. Мин мәктәптә әйбәт укыдым, алтын медальгә мәктәпне укып бетердем. Ничек инде менә шул әйбәт укыган килеш медальләр белән мәдәният һәм сәнгать университетына укырга керәсең ди. Һәм финансовыйга кертмәкче иде әти минем. Кера алмадым. Белки теләмәгәнмендер. Чыннан да хыял бит бар, сәхнә, хыял. Әни инде минем яклы иде. Әти мине сәхнәдә менә бер 3-4 тапкыр гына күргәндер. Менә быелгы концертта, былтыргы концертта 12-13 ел элек теге Медиа бит әле сине Камал театрында концертта һәм
Мин ул залда булганда каушыйм. Мен бер кеше алдында да каушамыйм, әти алдында каушыйм. Һәм бу шул менә безнең мәхәббәт шундыйдыр инде. Аңа гел теге доказать итәсе килә. Ничек бу татарча? Исбатлыйсы килә. Әйе, гел. Һәм мин беләм, ул минем белән хәзер концертта да ул горурланып утыра, минем өчен ул шатлык. Әйе. Хәзер инде ул канәгать. Минем эшем белән дә. Канәгать минем официаль рәвештә эшләгәнемә. Мин бит инде Казан шәһәр филармониясында официаль рәвештә хезмәт хакы алып эшлим. Минем стаж бара. Минем теге трудовая книжка. Хезмәт кенәгәсе стаж булу безнең әтиәниләр өчен бик мөһим. Әйе, минем әти үзе шундый гомер буена җитәкче булды, шул бюджет, госслужба өлкәсендә эшләп, шуңа күрә аның өчен бик мөһим әйберләр. Нидер теге стабильность булырга тиеш тормышта. Шуңа бүгенге көндә минем эш турында әти борчылмый кебек. Стабильлек килде. Әйе. Җырлап йөри түгел инде. Әйе. Хөкүмәт эшендә эшләгән. Әйе, хөкүмәт эше. Димәк әйбәт. Димәк барысы яхшы булачак. Ярар, шулай булып торсын. Һәм менә балачакка кайтасы килә, синең апаң бар дип әйттең, апаң иҗаттан ерак. Бик ерак. Ул без белән бергә музыка мәктәбендә укыдык. Ул да фортепиано классы буенча укыды. Ул мәктәпне бетергән, тәмамлаганнан бирле бер тапкыр да утырганы юк фортепиано артына. Мин инде 2 фортепиано алдым. Ноталары бөтен җирдә эзләп йөрим. Менә кай вакыт менә утырып уйныйсы килә. Син тагын инде булса инструментларда уйныйсың? Бер кызыгай бер әйтәсем килә. Мен музыка мәктәбенә 5 яшьтән укырга кирдем инде. Һәм беренче класста әни мин нәрсәгә булгандыр ул белмим. Баянга бирде мине. Мин үзем минем бик кичкенә идем мәктәптә. Мине нигәдер нәрсә уйлап тор инде белмим. Баянга бирде, итальянга бирде бу. Башта зур баян, безнең өйдә әллә 3 төрле баян булган инде, хром баян, әллә нәрсәләр анда. Зур бит миндә менә әйе, мин аны теге башымда күрмим иде ул баянны. Мин бик кичкенә идем, 2 класста бөтен балалар шулай итеп карый иде. Бер башалар мине бөтенсе дә олы иделәр. Аннары шул баян бетте, итальян кичкенә бит инде. Итальян бар иде безнең. Әзәк йөреп алдым мин ул итальянга. Нәрсәдер шунда теге алсам, нәрсәдер уйный беләм, теге әллә нәрсә башлангыч уровеньда уйный беләм. Һәм әле Мәскәүдә яшәгәндә хыял бар иде гитарада уйнарга өйрәнү. Менә аны шулай ул хыялны тормышка ашырырга кирәк инде, аның да кирәк әле. Шуннан да бик яратам мин гитара тавышын инде. Үзең уйнап, җырлап, киләр чыгарып, гитарада уйнарга бик керенәсем килә. Ләкин юк, әлегә ансы юк. Нәрсәгә юк? Вакыт җитми. Вакыт та җитми. Мин аны өйрәнеп карадым бит, ничектер авыррак булып чыкты ул миңа. Теге бармакларым шундый, бармакларым көче җитми. Баян диләр бит инде иң авыры. Ташладым мин аны. Дәвам итәргә кирәк әле Алла берсе. Казанда менә берәр, бәлки ул бит инде берәр ниндидер очрак кирәк. Янып китәр. Менә берәр кеше белән танышып китәсең. Бәлки ул бутышыдыр, бәлки үзе гомумән менә шундый кешеләрне өйрәтә торган. Бәлки үзе дә өйрәнергә теләгән берәр кеше. Менә шундый берәр нәрсә көтеп торам инде. Көтеп торам. Шуңа күрә гитарада уйнарга өйрәтергә теләүчеләр булса, бер үк языгыз. Әйе, языгыз менә. Языгыз, әйе. Һәм менә Мәскәүне инде телгә алып беттең, аны да шулай ук синең тормышыңның бер өлеше бит инде, аны искә төшермичә. Шактый зур эш инде, 6 ел. 6 елдан артык. 6-7 ел булды.
Hamne senin kariyerin başlanıp gitti. Indi jürşi bularak, Sümbül Bilalova bularak, Barış Media kompaniyası seni azmi kupma раскручивать etedi betip indi ol vaqtdayım. Ham senin birinci kliplerin, birinci jırların çığa. Ham men hatırlayım prodüserlarının Sümbül Bilalova Moskvaga gitti. Ham mene indi Eybet start bile kitip barganda sen goşik bulasın. Әйе. Кайда таныштык? 2006 елда, әле университетта укыганда, мин бер президент грантын уттым. Һәм без бер елга Мәскәүгә укырга киттек. Безне җибәрделәр. Бер ел шунда Мәскәүдә. Һәм шунда шул вакыт мин әзрәк татар җәмгыятенә эләгеп киттем, кирип киттем. Шунда әле туйларда да җырлый башладым инде. Ул вакытта бик Казаннан да ешрак татар дискотекалары, концертлар уза иде Мәскәүдә. Шунда мин булачак ирем белән танышкан идем бер чарада инде. Булай гына теге аралашып йөрдек инде. Ниндидер җитди мөнәсәбәтләр булыр дип уйламаган идем. Бер ел яшәдем мин Мәскәүдә. Ул вакытта аннары кайтып киттем. Әле кайтып киткәндә әйткәнем дә булды минем. Бүтән бер кайчан да Мәскәүгә килмим. Шулай дип әйткән идем. Менә язмыш үзенекен әйтә. Без аның белән аннары шул телефоннан, интернеттан аралаша башладык күпмедер вакыттан соң. Һәм менә шулай ул Казанга килеп йөри башлады. Сен гашык булдың? Мин гашык булдым. Кияүгә чыгарга тәкъдим ясады. Әти-әниләр белән таныштык. Шулай итеп Мәскәүгә китеп бардым. Безнең 2010 ел иде. Бик иссе теге җәй булды бит. Иң иссе җәй. Шул 40 градус иде безнең туй көнне. Без урамда да йөри алмадык. Аннары мин көз көне генә киттем инде Мәскәүгә. Ул китте җәй көне. Мин көз көне генә китеп бардым. Ләкин ничектер Казаннан аерылды дип әйтеп булмый инде. Мин шулай ук мин атна сайын кайтып йөри идем. 2 атна сайын кайтып йөри идем. Шулай концертларга кайтып йөри идем. Тормышта төрле хәлләр була инде. Без беләсездер, без шул 5 елга якын әйбәт тордык. Бер нинди аңа да бер сүзем юк. Без әйбәт тордык, тыныч тордык. Ләкин менә кешеләр кайвакыт гомумән туры килмиләр. Алар дус булырга туры киләләр, мөмкиннәр. Ләкин менә ир белән хатын бүтән нәрсә. Без аңа бик әйбәт мөнәсәбәттә аерылыштык. Хәтта кайвакыт теге туган көннәр белән дә әлдә аерылышканнан соң бер ел бергә яшәгәнегезгә шаккаттымы? Без әле минем өчен никах инде теге Аллаһ Тәгалә каршында өйләнешү дә, аерылышу да иң мөһим нәрсә. Теге документта гына түгел, иң беренче шул. Без аның белән инде карар кылгач, аерылышабыз дип мин иң беренче әйттем, син миңа ислам дине буенча талак дип әйтергә, талак әйтергә тиеш. Ул аны әйтте. Һәм шуннан соң без аның белән әле 1 ел яшәдек, ләкин дуслар кебек кенә. Әле бер фатирда яшәдек. Чөнки безнең фатир белән теге сораулар бар иде. Минем әле мин белмәдем әле Казанга китәмме, Мәскәүдә каламмы, нишлимме мин. Шуңа күрә 1 елга шулай сузылды. Ләкин тормышымның иң авыр вакыты нәкъ шул аерылышырга карар кабул итүем дип әйтәсең син. Һәм тагын бер очрак. Менә ул карар менә мин ул нигә 2 ел ярым уйлап йөрдем мин. Чөнки чыннан да минем ирем бик әйбәт кеше. Аны теге күп кеше инде миңа әйтте. Хәзер дә әйтәләр әле. Ничек син нигә син аның белән аерылдың? Чыннан да әйбәт кеше. Бит әйбәт кеше дип кенә бит торып булмый. Аның бүтән якларында бит инде карыйсың.
Шуңа узак кына уйлап йөрдем мин. Аннары безнең гаиләдә дә гомумән аерылышу дигән әйбер ул нормаль хәл түгел. Бездә ул булмады, юк. Һәм әйтәм менә әти иң борчылганы шул әти. Ничек инде аның кызы аерылган. Ул өчен бик зур трагедия булды. Ә мин беләсеңме? Монда трагедия, әгәр дә син шулай үзеңне кеше нәрсә әйтер дип яшәгән булсаң, монда сиңа булган трагедия. Юк, мин бер дә теге булганы өчен дә үкенмим. Шул ул минем Рафаэль тормышта булганы өчен дә үкенмим. Мин аңа бик күп нәрсә өчен бик рәхмәтлемен. Инде аерылышканыма да үкенмим. Бүгенге көндә барысы да шулай демәк кирәк булган дип уйлыйм. Әйе. Син үтәсе юл булган. Әйе. Син яңа алдыннан бик зур югалту кичерәсең, әгәр кыен булмаса. Аның турында мин бигеләрне сөйләмәдем кебек инде. Аны теге якын кешеләр генә белә иде. Ул бит аннары теге бездә баласы булмаган кешеләргә бик кеш сорыйлар бит инде. Менә ник синең ничек инде? Фәлән ел торасың. Әйе, балагыз юк дип. Әле дә сорыйлар, нишләп үзең өчен алып кайтмыйсың дип сорыйлар. Гомумән менә мин хәзер шуны әйтәсем килә, ул сорауны бирергә ярамый кешегә. Ул кешенең төрле хәле булырга мөмкин. Һәм менә безнең дә теге бер баланы без югалттык. Минем өчен шулай ук яңа ел алдыннан мин бик шатланып монда Казанга кайткан идем. Үземнең врачыма теге яңа ел белән котларга дип кирдем дә, ул миңа әйтә инде: "Син беләдә килдең бит инде, әйдә карыйбыз" ди. Анда инде әле теге срок зур түгел иде. Ярармы әйтәм, әйдәгез. Шунда йөрәк тибешен ишетми. Мин бит инде аны сизмим, мин аның турында уйламадым да. Хәзер бу мине җибәрде. Бу үзенең кабинетында гына карады бит инде башта. Аннары махсус теге яхшырак аппаратлы булган кабинетка бу мине тиз генә кертеп җибәрде инде. Анда карадылар. Юк ди. Сөйнән да аяк астынан җир китә. Ватан кызы өчен җылау, бит инде көтелгән бала иде. Бик бала табасым килгән инде ул вакытта. Әле аннары да ничә көн шул яңа хәтле иде инде ул. Шалмыйча йөрдем, әнигә әйттем, әйдә тагын бер җиргә барып карыйбыз. Тагын бардым бер үзигә теге карарга дип инде. Юк инде аннары юк дигәч, анда инде үзенең процедуралары, анда Рафаэль кайтты инде, ул белгәч сразу кайтып җитте. Бәлки теге срогы бик зур булмагач, аның хәтле үк ничектер врачлар да инде мине тынычландырырга тырыштылар инде. Андый хәлләр бик еш була диделәр. Чыннан да хәзер бик еш инде андый хәлләр. Бик күп хатын кыз итәме? Әйе. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көтөм дип кагыл минем кулыма, каршы алдыма, чык син юлларыма, көтөм дип кагыл минем кулыма. Ләкин без беләбез, син кабат гашыйк булып, аннан соң кияүгә дә җыенган моменттан булган. Әйе, ул бик шундый кызыклы история булды ул. Кызыклы ни. Барыбер теге мин гашыйк булырга яратам. Мин гомумән үзем генә иҗади кеше. Үзем генә булырга яратмыйм. Миңа һәр вакытта да теге кем турындадыр уйларга кирәк, әйе. Гашыйк булу кирәк инде. Халәте кирәк. Халәте кирәк. Һәм мин инде өметләнәм. Һәр танышкан сайын мин инде өметләнәм. Бәлки бу шул кешедер, бәлки минем менә
Бәхетле зур дерлек. әйе, зур бәхетем, булачак ирем шулдыр дип уйлыйм. Бәлки менә шушы уйлау дөрес тә түгелдер. Әйе. Ничектер әзрәк башны әзрәк эшләтебрәк, йөрәк турында гына уйлап түгел, ашыкмыйча шундый сабыр булырга. Менә сабырлык белән зур проблема. Әйе. Хатын-кызның зур проблемасы. Но мин ул мәсьәләдә эшлим, үз өстемдә эшлим. Шуннан да үземне теге кайвакыт тиз әйтәсе килә бит инде. Сөмбел. Туктап тор. Сабыр бул. Дәшмә дип утырам. Менә шундый эшләү барыбер үзенекен итә. Әзрәк сабырлыкка өйрәндем мин. Менә мөнәсәбәтләр шуннан да бер ел ярым шундый бик минем өчен бик җитди дип уйлаган. Әйе, дип уйладым мин, җитди история дип. Һәм беләсең, нәрсә дип әйтәсем килә. Кешеләр бик төрле инде. Син аны уйлыйсың, син безнең кешедә синең кебек менә шундый ачык, менә ничек күрәсең шундый ул дип. Бит күп кеше алып түгел икән. Син менә күрәсең бер сурәт, бер шундый бер кешене. Ә ул эчтә гомумән икенче кеше булып чыга икән. Менә шулай Бәлки үзебезгә үзебез ясыйбыз. Теге юк кешене. Әйе, бәлки шулайдыр да. Һәм минем менә шушындый хата булып чыкты бу. Мин бик каты ышандым бу кешегә. Ул чыннан да менә шундый тиз арада мин гастрольләргә чыгып киткән инде, менә кайткач иде. Анда бер ай без аралаштыкмы соң инде. Чыннан да никах дигән сүзне әйтте ул. Менә мин никах дигән сүзне булай гына әйтә алалар дип уйлыйдым. Мин шундый кеше, минем өчен шундый зур сүз. Һәм никадәр вакыттан ул юкка чыга. Бөтен шушы сүзләре белән миңа бик авыр булды. Аны хәзер инде теге әйтүгенә хәзер мин елмаеп сөйлим аның турында. Хәзер чыннан да бик авыр кичердем мин ул. Чөнки гашыйк булдым иң беренчедән, икенчедән ышандым. Өченчедән ниндидер инде планнар корылган иде. Хыяллар барлыкка килде. Шул бер 3 ай транс хәләт. Әйе, мин ярый эш булды инде. Шул эш белән ничектер онытылып йөрисең. Аннары килеп чыкты инде ул кеше, миңа шулай кирәк иде дип. Ул вакытта инде барысы да беткән инде. Син нәтиҗәләр ясап өлгергән идең. Мин Иратның сүзендә тормавын гомумән кичерә алмыйм. Кабул итә алмыйм. Менә әти минем нинди шундый һәр вакытта да җитди әйткән сүзен эшли торган. Теге без инде бөтен гаиләбез белән аның артыннан кызлар һәм минем күз алдымда да менә Ират шундый булырга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм шундыйны мин көтәм. Ничек әйтмәсеннәр, чыннан да барыбер образ ул теге нинди гаиләдә син үскән, шундыйны эзлисең, шуны эзлисең. Минем менә кичкенә кыз булып шундый җилкә артында шундый буласың килә. Хатын-кыз булып яшисең килә. Бөтен теге әлбәттә мин күп сорауларда мин үземне ниндидер шундый слабый булдыксыз кыз дип санамыйм. Мин көчле рухлы дип әйтергә була, барыбер теге үзенекенә бара торган. Менә кайбер сорауларда инде әлбәттә беренче буласы килми. Аңлашыла. Ул инде гадәт әйбердер инде, бөтен хатын-кызның да теләге шулдыр. Дөрес хатын-кызның. Дөрес хатын-кызның, башы дөрес эшли торган хатын-кызның. Һәм менә бүген инде син әлеге Насыйп ярны очратмадың бит белән. Юк, бүгенге көндә юк. Йөрәгем әле менә концертта да әйттем инде.
Менің бит концерт мәхәббәт турында болды быйыл. Менің әйтеп йөрәгем буш дип берничек тә әйтә алмыйм, әлбәттә. Минем йөрәгем тулы мәхәббәт. Ул мәхәббәт менә бөтен җиһанга, бөтен дөньяга, әти-әниемә, эшемә, туганнарыма, дусларыма, җырларыма, сәхнәгә, тамашачыга. Ул да зур мәхәббәт. Һәм инде әлбәттә менә иратка карата булган мәхәббәт ул минем йөрәгемдә һәм чыннан да ул бик зур. Мин ярата беләм, мин аны беләм. Мин Алла бирсә, кемнедер бик бәхетле итә аларга сәләтле дип уйлыйм мин. Ләкин миңа карата да инде әлбәттә мин теләгәнчә мөнәсәбәт булса. Әлбәттә. Менә нинди планнар белән хәзер, нинди хисләр, нинди амбициялар яшәтә. Чөнки һәр чорның, һәр хатын-кызның менә үз яшенә карата үз амбициялары, үз планнары бар бит инде. 18 яшьтә ул бер төрле булса, 25-тән соң икенче төрле, 30-дан соң, 35-тән соң гомумән башка төрле. Башымдагы уй әлегә иҗат турында. Инде мин менә мондый җыр ясыйсым килә. Мондый җыр ясыйсым килә. Киләсе елга программаны инде уйлый башладым һәм минем бер шундый курку бар инде. Мин бит гастрольләр белән чыкканым юк. Шундый чыгасы килә. Менә бу концертка әзерләнгәндә дә кеше җыюы авыр бит инде бөтен биләбез ул уны шар көн, анда меңләгән залларны җыючы артистларыбыз күп түгел бит инде алар, әйдә. Һәм менә шушы концертны ясаганда да әйтәм, бит инде менә ничә ел җырлыйм мин, ничә ел эшлим. Һәм чыннан да мин үземнең теге продукт өчен җавап бирәм, мин чыннан да менә беләм, бу минем күрсәтерлек әйберем бар һәм ул сыйфатлы, ул кешегә ошый торган. Нигә менә кешене җыюы шундый авыр. Җылаган көнем дә булды концерт алдында. Ничек, нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә дөрес эшләмим? Нәрсә дөрес эшләмим мин? Аллага шөкер, инде Казандагысы җыелды. Минем өчен шушы залны җыюда бик зур шатлык. Ул минем чынлап тамашачы минем өчен бик зур әйбер. Мин аларның һәр берсенә дә бик теге рәхмәтле, мине яратканнары өчен, барып шушы билетны алганнары өчен. Менә чыгасы килә. Әлбәттә, ул Казан бик зур эш эшләнде, бик күп акча. Ул андайны, ул программада, ул видеода, ул костюмнарда, ул җырларда. Аны бит инде бер концерт белән генә утырасы килми. Аны шулай күрсәтәсе килә, тагын районнарда, шәһәрләрдә. Вакыт җитте кебек дип уйлыйм мин. Быел, Алла бирсә, быелгы сезонда, көз көне булыр инде, ул көзләрен минем йөреп карыйсым килә. Гастрольләрдә, концертларда. Белмим, мин аны эшләгәнем юк. Ничек башларга, кемне табарга, кем белән сөйләшергә, әле аларын белгән юк. Менә шушы уйлар белән әлегә, концерттан соң әлегә шу уйлар. Хәзер җәй җиткәч инде, әлбәттә, яңадан гашыйк буласы килә. Аның турында да инде уйлыйм, инде әни инде минем көн сайын сорый инде. Гашыйк булмадың әле дип. Юк, миңа әйбәт кеше очрасын иде дип. Мин дә инде үзем. Әлбәттә, ул уйсыз яшәп булмый, шулай ук бит инде бик мөһим нәрсә. Мин тагын бер тапкыр әйтәсем килә, кеше үзе генә яшәргә тиеш түгел. Кеше шулай яратылган, ул парлы булырга тиеш. Һәм минем дә парлы буласым килә. Машина алыштырасым килә. Менә шундый, бу һәр өлкәдән берәр план бар, әйе, берәр план бар. Әлегә менә уйлар, фикерләр шундыйрак инде. Шулар турында хыялланып йөрисең әлегә. Сөмбел. Һәм инде менә яшь бара, шулай ук исәнлек турында онытмаска кирәк.
Геометрия барасы келелі быйыл. Неше ел инде геометрия барганым юк. Исәнлешеннән да бик мөһим бер бигрәк хатын кыз сәламәтлеге бик нечкә моментлардан тора. Шулай ук синең бит әле бер булган иде момент, иҗаттан да китеп, сәхнәдән да китеп, әниең һәм апаң белән генә аралашып, проблемалар сәламәтлек белән бәйле. Беләсеңме, аның турында шулай ук мин бер кеше дә белмәде, сөйлисем килмәгән инде ул вакытта, ул 2018 ел иде ул. Мин кинәт авырып киттем. Прям теге ашый алмыйча. Бик каты ябыктым. Син мине хәзер күрәсеңме, мин ничә? 2000 килограмм. Син бик матур бүген, сиңдел. Менә мин 2 тапкыр ябык идем. Бер ай эчендә. Һәм иң мөһиме, больницага электем инде. Нәрсәгә икәнен бер кеше дә әйтә алмады. Нәрсә булганын бер кеше дә әйтә алмады. Ярты ел шулай авырдым, 3-4 тапкыр больниста яттым, эшләмәдем, гомумән эшләмәдем. Бүтән теге эшләгән акчаларым бетте ул вакытта. Аннары хәзер инде әзрәк теге хәлгә килгәч, юк, мен нәрсәдер эшләргә кирәк, акчам бетте. Ротацияларны барыбер бирергә кирәк, чөнки бер нәрсәдә син ярты ел менә син бер җыр чыгармадың, бер кая эшләмәдең, бер банкетта эшләмәдең, бер концертта эшләмәдең. Мин хәтта бер кешегә аралашмадым, чыннан да мине әни, апам социаль челтәрләрдә әле бер нинди теге бер нәрсә куелмады. Гомумән югалдым. Теге кызлар анда дуслар язалар, күбесенә җавап та бирмәдем, җавап та бирәсем килмәде инде. Һәм шуннан соң больницадан чыккач, нәрсә эшләргә. Ул вакытта мин машинамны саттым. Шул вакыттан мин әлеге вакытта да теге ел сайын ниндидер анда тикшеренүләр үтәм. Ниндидер дарулар эчәсең һәм Хәзер бөтенебез дә әйе, менә мин башта җылап утырдым. Минем бит апам табиб. Мин инде кеше табыма җылап утырам, шул иң теге авырган вакытларда. Ничек инде менә миңа бит әле 30 ничә яшь. Яшь бит әле менә дару эчәргә туры килә. Көн саен ниндидер дару эчәргә туры килә. Ул миңа әйтә, Сөмбел, син менә кара, менә нәтәрәзгә кара, менә кешеләр йөри, ди беләсеңме? Ә син уйлыйсың, аларга дару кирәкми? Әгәр менә нихәтле кеше бит инде хәзердә менә йөрәк белән яшь кешеләр бит. Алар бит белгән булсалар, мәсәлән, калган булырлар. Әйе, бәлки менә бүтәнчәләй дә булыр иде. Кеше бит ди, алар барысы да теге исән дип әйтеп булмый, алар тикшерелмәгән ди. Әйе, шуңа күрә борчылма, ул синең теге дару эчкәнеңнең бер нәрсәсе дә юк, син беләсең ди, син аны белеп эчәсең ди, димәк ул сиңа кирәк. Кирәк, әйе. Әйе, менә эчмәсәң менә начар булыр иде ди. Шулай итеп инде мине тынычландырырга тырышты. Син беләйдә без әкрен генә йомгак язып бүгенге тапшырыбызга, әгәр дә минем бирми калган индер сорауларым булса, синең әйтми калган күңел түреңдә әйткән индер фикерләрең булса, ләкин бәлки тамашачыга сөйләр әйтер теләкләрең булса, рәхим ит. Иң беренче әйтәсем килә, чыннан да Лилия бик күптән киләсе килгән иде сине тапшыруга, бик сокланып карыйм. Рәхмәт. Гомумән, мондый диалог формасы минем күңелемә шулай бик якын, бик рәхәт булды синең белән бүген сөйләшүе. Белмим инде ниндидер ишемдә булган, шундый әле хәтта серләремне дә сөйләдем кебек, әле бер кешегә дә сөйләмәгән әйберләрне сөйләп тордың. Молодец. Нәрсә дип әйтәсем килә? Бүтән тамашачыларга безнең белән булыгыз дип әйтәсем килә. Менә без бүтән теге артистлар исеменнән, үземнең исемемнән, менә әйтәм ичмам инде концертны инде. Яшим, әйе, шуңа күрә без, мин тамашачысыз
яшай алмыйбыз. Һәм күбрәк теге әзер бик зур шундый фәлсәфи сүз булыр инде, концертларда балаларны күрәсе килә иде, яшьләрне күрәсе килә иде күбрәк. Быел менә яшьләр күп булды миндә, мин бик шатландым ул фактка. Яшьләр, Аллага шөкер, йөри концертларга, менә алга таба да күбрәк йөрсеннәр иде. Шунда да безнең җырларыбызны белсеннәр иде, безнең белән бергәләп җырласыннар иде. Барыбыз да иң мөһиме исән сау булыйк. Мин инде хәзер аны түгел беләм. Исәнлек иң мөһим нәрсә. Исәнлек булса, Алла бирсә, барысын да эшләп чыгарга була. Яраткан эшебез булсын, яраткан кешеләребез булсын, гомумән мәхәббәт, бөтен дөньяда мәхәббәт булсын, бер-беребезне яратып яшик, хөрмәт итеп яшик, мәхәббәттә яшик. Мин уйлыйм, бүгенге көндә бары тик мәхәббәт кенә безне коткара ала. Безне коткара ала һәм алга таба яшәргә көч бирә ала. Шундый теләгем, мәхәббәтле булыйк барыбызда. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзеңә дә, мәхәббәт телибез. Алла бирсә, һәр тормышыңның һәр ягында да менә шундый мәхәббәтле эшләр, мәхәббәтле кешеләр сине көтеп торсын дигән теләктә. Әйдә, без бүген синең белән саубуллашыйк. Сез ТМТV телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карадыгыз. Мин Лилия Кадырова сезнең белән саубуллашам. Нәкъ бер атнадан кабат күрешербез. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.